أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم أستعيذ بالله وما تشاءون إلا أن يشاء الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم Барлык галәмнәрнең Раббысы булган, безне үзенең төрле ни'мәтләре белән ни'мәтләгән Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә хәмд һәм сәналәр, барча мактауларыбыз, олуглауларыбыз булса иде. Аллаһы Тәбәрәкә вә Тәгаләнең хәбибе һәм хак илчесе, галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелмеш сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа аләйһиссәлам хәзрәтләренә, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сәхабәләренә сәламнәребез һәм салаватларыбыз булса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһы Тәгалә Адәм баласын хөрмәт итеп һәм шәрәфле итеп яраткан. Адәм баласының дәрәҗәсе акыл һәм иман белән бәйле булса, аларның гамәли ягы ул кешенең әхлагы һәм тәрбиясе. Динебездә тәрбияле булу дигәндә ул дөнья һәм ахирәт тормышында бәхеткә, уңышка алып бара торган яшәү рәвеше, дип әйтеп булыр иде. Чыннан да, тәрбияле кеше үзенә дә, чит кешегә дә, җәмгыятькә дә файда, иминлек, тынычлык алып килә. Ә тәрбиясезлек, киресенчә, кешенең үзенә авырлык китерә һәм башкаларга да бәла була. Пәйгамбәребез аләйһиссәлам әйткән, Дөреслектә, мин дөрес әхлакны аңлатырга җибәрелмеш, дип насыйхат кылган. Шулай ук иң хәерлегез, яхшы әхлаклы булганыгыз. Миңа иң якыныгыз, яхшы әхлаклы булганыгыз, дип әйтеп калдырган. Аллаһының Расуле алейһиссәлам безгә җиткергәнчә югары әхлаклы, яхшы тәрбияле булу һәрбер мусульманның, мусульманның бурычы. Шуңа күрә һәрбер мусульманга үзенең балаларының һәм ул җаваплы булган кешеләрнең тәрбиясе, әхлагы турында уйланып тәрбия кылу кирәк буладыр. Шулар арасыннан бала тәрбиясенә аерым тукталып үтәргә кирәк. Пәйгамбәребез аләйһиссәлам болай дип әйткән, Ата-ананың баласына биргән иң кыйммәтле нәрсә, ул яхшы тәрбия. Аллаһы Тәгалә адәм баласын дөньяга китергәндә, Нарасый бала итеп тудыра, бала күңеле ак кәгазь кебек чиста була, дөньяга ул фитри иман белән килә, бу ата-анага Аллаһыдан зур бүләк, нигъмәт һәм олы әманәт итеп бирелә. Әгәр ата-ана бала күңелендә яхшылык, изгелек юлларын сызып калдырса, бала да, ата-ана да дөньяда да, ахирәттә дә бәхеткә ирешер. Гамәли яктан караганда, тәрбияне шартлы рәвештә икегә бүлеп булыр иде. Беренчесе, дөнья тәрбиясе һәм икенчесе, дин тәрбиясе. Болай аерып карау шартлы рәвештә генә, чынлыкта алар берсен, алар берсе артыннан берсе баралар. Чөнки асылда матди һәм рухи кыйммәтләрне тормышта аерып карап булмый. Дөнья тәрбиясе дигәндә җәмгыятьтәге кеше, кешеләр белән мөгамәлә тәрбиясе, сәламәт булу, кәсеп итү, гыйлем алу, милли тәрбия бирү һәм башкалар тормыш итү дәверендә кирәкле булган тәрбияләрне әйтеп булыр иде. Ә дин тәрбиясе дигәндә, бәндәнең Раббысы белән булган мөнәсәбәт тәрбиясе, бурычлары һәм хаклары. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, И кешеләр, һичшиксез, без сезне бер ирдән һәм бер хатыннан яраттык, без сезне танышуыгыз өчен кавемнәр һәм кабиләләр иттек, Аллаһ хозурында иң кадерлегез, бик тә тәкъвалык иясе булганыгыз. Һичшиксез, Аллаһы һәрнәрсәне белүче, һәрнәрсәдән хәбәрдар. Әл-Хуҗурә сүрәсеннән. Бу аятьтән аңлашылганча, адәм балаларының төрле милләттән булулары Аллаһы Тәгаләнең кануны. Динебездә милләт бар, әмма ләкин милләтчелек юк. Чөнки аерым бер кешенең, милләтнең үзен башкалардан өстен кую ислам динендә тыелган гамәл. Аллаһы каршында бәндә иманы һәм гамәли белән олы дәрәҗәләргә ия булыр. بارك الله لنا ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من والأحياء منهم والأموات إنه السميع الدعاء.